Müğallim kişinin en zor səlati bolalarga bilim aludan hem özüngni ijadi yoqdan ko'rsatuvdan lezzat alırga öğretü. Dibeyde fizika fənindən Nobel premiyası laureatı Albert Einstein. Yaxşı oxutucu Şemsman, özü eri, ama yoqtısı bar cihanğa torala. Bugünkü topşuruğumuz müğallimlerge hem bu yıl onlar aldığına koyulgan buruşlarga bağışlana. İsənmisi sifirde bilim dünyası. Alдағы minutlarda. Yoңа мәктәпләр һәм республика гурырлыгы Алабугада узган киңәшмәдә Татарстан президентына нәрсә һәм кемнәр тәкъдим ителде? Зур педсовет мәгариф тармагы алдында нинди төп бурычлар тора? Мәктәпкә озату беренче сыйныфка баручы сабыйларның әти-әниләренә өстәмә ял көне бирәчәкләрме? Müğallimler, мәгариф тармагы түрәләре чыгарылыш сыйныф кушыларыннан торган зур десант Алабугада төште. Биредә уку елы башланыр алдыннан масштаблы педагогик совет узды. Әлеге август киңәшмәсе мәктәп дип аталган ире лайнерның мәгариф океаннары дулкыннарын ничек үзенең приоритетларын билгели. Биредә бит һәр вакыт укытучыларны һәм балаларны укуның иң кызу чагында көтеп ала торган яңалыклар һәм көтелмәгән давыллар сыман күп кенә су асты агымнары бар. Моңа мисал булып пандемия коронавирусы тора. Ул бөтен дөньяда беренче тапкыр миллионлаган мәктәп укучыларының билим алу процессын туктатып торырга мәҗбүр итте. Татарстанда әлеге бәләдән читтә калмады, әмма республикада мәгариф өлкәсенең бер программасы да эшчәнлегеннән туктатмады. Мәктәпләр төзелеше, сыйныфларны ремонтлау эшләре дәвам итә бирде. Яңа юнәлешләр гамәлгә ашырыла барды. Өлкәнең төп мәсьәләләре буенча фикер алышуга күчкәнче, чакырылган кунакларга республика горурлыгы тәкъдим ителде. Һәм Рөстәм Миңнехановның кемнәр белән элемтәне дәвам итәргә теләве турында әйтеп үтелде. Булар турында тулырак хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова репортажында. Тиздән 1 сентябрь Алабуга шәһәре яңа уку елын каршы алырга тулысынча әзер. Быел биредә күп кенә объектларда ремонт эшләре башкарылган. Шуларның берсе университетская гомуми урта белем бирү мәктәбе. Белем бирү учреждениесен төзүгә республика бюджетыннан 137 миллионга якын акча бүленеп бирелгән. Мәктәптә төрле юнәлешләр бар. Химия, биология һәм социаль икътисади юнәлешләр белән иртә профильләштерү класслары, фән юнәлешләренә университетның профильле институтлары кураторлык итәчәк. Берегите себя. С 1 сентября мы уже очень надеемся, что вы могли в штатном режиме начать учебный год. Хочу пожелать вам хорошей учебы, ну и успехов, чтобы вы радовали нас. Спасибо. Киләсе маршрут Алабуга политехника көллиятенә. Здесь обучались дети крестьян, мещан, солдат. Көллияттә белем бирү технологияләре бихисап. Җәмәгать туклануы продукциясе технологиясе, эритеп ябыштыру производствосы, двигательләргә, системаларга һәм агрегатларга техник хезмәт күрсәтү һәм ремонтлар ясау, автомобиль транспортын техник хезмәт күрсәтү һәм ремонтлау, машина төзелеше технологиясе, станокчы, сәнәгать җиһазларын монтажлау һәм техник эксплуатацияләү һәм башкалар. Өр-яңа объект булып адымнар полилингваль комплексы санала. Мондый комплекс Россиядә беренче. Мәктәпнең төп үзенчәлеге булып 2 траектория тормышка ашырылачак: полилингваль һәм билингваль. Полилингваль укыту системасы инглиз телен тирәнтен үзләштерүне генә түгел, башка рус, татар телләрендә өйрәнүне үз эченә ала. Шулай ук инглиз телендә өйрәнү каралган. Инглиз телен һәм техник иҗатын өйрәнүче тагын 3 балалар бакчасын һәм башлангыч мәктәпне үз эченә ала. Билингваль рус һәм татар телендә укытудан тора. Это действительно шаги по пути прогресса. Дети будут получать на 3 языках. Мәгариф системасын үстерү республика эшчәнлегенең өстенлекле юнәлешләренең берсе. Шулай ук полилингваль комплекс бинасында мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе узды. Быел укырга керәчәк 14 балага мәктәп кирәк-яраклары тутырылган яңа букчалар тапшырылды. Сегодня такая акция красивая. Я хотел бы пожелать вам в этой прекрасной школе достигать знания, ну и слушаться своих родителей. Добрый путь.
Шулай ук Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев быел БДИдан 100 балл җыйган укучылар белән аралашты. Хәлләрен белеште, мактау сүзләре җиткерелде һәм киләчәктә аларга зур уңышлар теләделәр. Шунсын да әйтеп үтик, узган еллар белән чагыштырганда быел имтиханнан 100 балл җыючылар бермә-бер арткан. Монда иң мөһиме укытучылар корпусының ныклы булуы, аларның телләрне белүе, татарча да белүе, русча да белүе, аннан соң чит телләрдә өйрәтә алуы. Монда бит инглиз теле генә түгел, монда бит яңадан Кытай теле дә булырга мөмкин, испан теле дә булырга мөмкин, француз теле дә. Монда күп телләрдән балалар үзләре сайлап алачаклар. Имтиханны шундый югары балларга тапшырган укучылар киләчәктә республикабызның горурлыгы булыр. Моңа президентыбыз бер генә дә шикләнми. Ул һәр укучының хыялларын белеште. Кемдер Санкт-Петербург, Мәскәү шәһәрләренә китәргә тели. Һәм Рөстәм Миңнехановның төп максаты әлеге укучылар белән кайда гына булсалар да элемтәне саклап калу. Алар Татарстаныбызның горурлыгы. Мы рады приветствовать вас на торжественной церемонии передачи школьных автобусов муниципальным образованием Республики Татарстан. Шулай ук биредә республиканың муниципаль берәмлекләренә мәктәп автобуслары тапшыру тантанасы булды. Татарстан мәктәпләренең барысы 200 автомобиль алачак. 1 сентябрьдән балаларны мәктәп маршрутлары буенча 800 автобус йөртәчәк. Яңа уку елы уңышларга бай булсын. Яңа уку елы 1 сентябрь көнне гадәти режимда башланып китәчәк, әмма билгеле бер үзенчәлекләр белән. Күп санлы кешеләр җыелган чаралар булмаячак, мәктәптә исә барлык санитар таләпләрне үтәргә туры киләчәк. Мөгаен башта буларга ияләшү кыен булыр, әмма куелган таләпләрне үтәү мәктәптә белем бирү процессы гадәти режимда эшен дәвам итсен өчен кирәк. Быел мөгаллимнәргә пандемиягә бәйле шартларда эшләүдән тыш эшчәнлекне төрле юнәлешләр буенча да көчәйтергә туры киләчәк. Шул исәптән милли мәгарифне үстерү, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнү, бушлай ашату процессын оештыру мәсьәләләре Татарстан мөгаллимнәренә нинди хаталар өстендә эш башкарырга туры киләчәк? Әлеге сорауларга җавапны хәбәрчебез Гөлфия Гобайдуллина белеште. Хәерле көн барыгызга да, исәнмесез? Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня особый день. Дөньяда иң изге урын мәктәп булса, иң зур байлык белем дип юкка гына әйтмәгәннәр. Шул байлыкны буыннан буынга түкми чәчми җиткерү укытучының төп бурычы. Үзеңне гомер буе балаларга белем бирүгә багышлау ул зур хезмәт. Шуңа күрә дә мөгаллимнәр һәрвакыт хөрмәткә лаек. Романько Эльвире Николаевна. Алабуга шәһәрендә мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең республика күләм август конференциясендә педагогларның иң-иңнәрен бүләкләделәр. Быел аеруча авыр ел булуында онытмыйк, укыту программаларының дистанцион форматка күчүе укытучыларның авыр хезмәтенә тагын да йөк өстәде. Тик шуңа да карамастан алар эшләрен югары дәрәҗәдә башкардылар. Укытучы телебезне үстерүдә гаять зур хезмәт куючы бөек шәхес. У татар говорят, тел ананың теләге, тел ананың баласына иң кадерле бүләге. Моннан да матуррак иттереп, моннан да эчтәлекле иттереп әйтергә мөмкин түгел. Күп милләтле Россия өчен мәдәни мәгариф мәсьәләсе төп проблема. Бу бигрәк тә Россия Федерациясе халыклары телләренә кагыла. Илдә мәгариф системасында 100 тел өйрәнелә. Россия Федерациясенең 22 субъектында алар рус теленнән тыш туган дәүләт телләре буларак беркетелә. 173 милләт вәкилләре янәшә яши торган Татарстанда бу шартларда милләтара һәм мәдәниятара татулыкны саклап калу һәм үстерү, үз тарихи мирасының кадерен белергә әзер булган телләр һәм мәдәниятләрнең төрлелеген кабул итүче яшь буынны тәрбияләү бик мөһим. Здесь каждый сможет выбрать свою образовательную траекторию, удовлетворит потребность в изучении государственных родных языков при углубленном изучении иностранных языков, открывающих путь в глобальный мир. Өстәмә рәвештә Россия Федерациясе Конституциясе барлык халыкара туган телләрне саклау, аларны өйрәнү һәм үстерү өчен шартлар тудыру хокукын гарантияли. Күптән түгел бөтен ил бу төзәтмәләрне бердәм рәвештә кабул итте һәм алар төп законда беркетелде. А у нас вообще традиционно и в районах, и в республике этот день он особый. Мәгариф өлкәсендә республикада яшәүче халыкларның туган телләрен саклау һәм яклау өчен оптималь шартлар булдыру җитди бурыч булып кала. Татарстанда милли мәгарифне үстерү һәм туган телләрне укыту өчен барлык шартлар да тудырылган. Уку планының мәҗбүри өлешендә туган тел һәм әдәбиятны өйрәнү өчен сәгатьләр каралган. Федераль исемлеккә 28 дәреслек кертелгән, югары уку йортларына максатчан кабул итү оештырылган. Югары уку йортларына максатчан кабул итү оештырылган онлайн курслар, мәктәпләр һәм башкалар. Республика бюджетыннан туган телгә тәрҗемә ителгән уку азбакларын федераль исемлеккә кертү өчен финанс чыгымнары бүлеп бирелде һәм бу юнәлештә эш оештырылды.
туган телне электрон укыту системасын гамәлгә кертү, интернетның татар секторын киңәйтү көннән-көн актуальләшә. Шулай ук Казан шәһәрендә 165 номерлы урта гомуми белем бирү мәктәбендә тиздән әзер буласын җиткерделәр. Анда иске бинаны реконструкцияләү һәм 5-11 сыйныфларга исәпләнгән 800 укучыга яңа урта мәктәп төзелеше тәмамланып килә. Әлеге мәктәп 400 урынга исәпләнгән ашханәне, бассейнны, спорт залын, гардеробларны, беренче катта остаханәләрне, 500 урынга исәпләнгән актлар залын, уку кабинетларын, икенче катта китапханәне һәм 3-4 катта уку кабинетларын үз эченә ала. Гомумән Татарстанда барлыгы 6 полилингваль белем бирү комплексы булачак. 2019-20 елларда Казан һәм Алабуга шәһәрләрендә, 20-21 елларда Ярчаллыда, 21-22 елларда Әлмәт, Түбән Кама һәм Казан шәһәрендә тагын берешәр комплекс ачылачак. Беренче сыйныфка баручы балаларның әти-әниләренә өстәмә ял көне бирергә мөмкиннәр. Ни өчен әлеге тәкъдимне барлык Россиялеләрдә хуплап бетерми? Бу хакта сез инде яратып белгән кызыклы тәнәфес рубрикасыннан белерсез. Рубрикада белем дөньясының атна дәвамында җыелган иң кызык интернет яңалыклары тупланган. Иң шәп яңалыклар белән Нияз Рахман. Сәлам дуслар, үз тормышыңда юлны сайлар вакыт җитә. Сүз әле кичә генә мәктәп укучысы булган, ә инде бүген студент тормышын сайлаучылар хакында. Иң зур сорау кем булырга? Танылган фигурлы шоу остасы Татар кызы Алина Захитова инде үз һөнәрен сайлаган. Башта аның бердән дәүләт имтиханнары нәтиҗәсенә күз салыйк әле. Алина рус телен 51, ә җәмгыять белемен 44 балга тапшыра. Ләкин бу аның хыялы тормышка ашырга комачау итми. Фигурлы шоу остасы Россия халык хуҗалыгы һәм дәүләт хезмәте академиясенең журналистика факультетына укырга керә. Ул журналистик юнәлеше буенча коммерцияле нигездә бакалавриат, продюсер эше һәм мәдәни сәясәт программасы бүлегендә укыячак. Әлбәттә, спорт белән барысында бергә алып барачак. 18 яшьлек Алина ниһаять интервью бирү белән бәйле булган куркуны җиңәргә нәкъ менә журналист һөнәре ярдәм итәр дип ышана. Исәмсез, добрый день. Я очень рада присутствовать на таком хорошем празднике. Я очень горжусь тем, что я мусульманка, и не нужно никогда забывать то, что татарская нация очень сильна. Бердән дәүләт имтиханы темасын дәвам итеп, Мәскәү өлкәсе лицей укытучысы быел БДИга 100 балл җыйган 13 укучыны әзерләгән. Сүз фәнни инженерлык профиле лицейда эшләүче Марина Шушкевич хакында. Аның 13 укучысының максималь балл җыя алуы шаккатыш дип белгечләр. Шушкевич Мәскәү өлкәсендә әзерләгән укучылар саны буенча рекорд куючы укытучы булып тора. Мондый нәтиҗәләр һәм күрсәткечләр булганда, әлбәттә, тагын да канатланып эшлисе килә торгандыр. Уңышлар безнең укытучыларыбызга. От вашей самоотдачи и профессионализма зависит, сможет ли отвечать российская школа вызовам времени и оставаться одной из лучших в мире. Обеспечить равные возможности для школьников на всем пространстве нашей большой страны. 1 сентябрь хакына ял көне сүз үз балаларына мәктәпкә озатучы әти-әниләр хакында. Шундый тәкъдим белән прогрессив белем бирү институты башлыгы Анна Маркс чыга. Алар хәтта махсус сораштыруда үткәрә. Аның сүзләренә караганда, сораштыру нәтиҗәләре буенча 75 төбәктәге 1600 әти-әнинең 56% үз сабыйлары мәктәпкә озатырга җыена икән. Моннан тыш 83% кеше үз хисабына ял алырга я булмаса отпускыга чыгарга җыенганын да белдергән. Хәзер җавапны Татьяна Голиковага бирергә тиеш. Көтәбез. Не мог сказать, что это только на один день, и что завтра все будет по-старому. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Біз сізден социаль шелтерлердегі аккаунтларыбызда комментарийлар күтіп қалабыз. Біздің аккаунтларға рәхим итегіз, язмалар белән бүлешегез, сезне борчыган сораулар белән мөрәҗәгать итегез. Чыгарылышыбызны бөек физика галиме Эйнштейн сүзләре белән башлап җибәргән идек. Аның сүзләре белән тәмамлыйбыз да. Мин укучыларымны укытмыйм, мин аларга бары тик белем ала алырлык шартлар тудырам. Сезгә тәкъдим ителгән шартлар һәм алдыгызга куелган бурычлар югары дәрәҗәдә башкарылыр дип өметләнеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр